Бу бизнен контроллер, анан белән бик җайлы. Шушы кичкене генә җайланма теплица белән идәрә итә. Утын кабызып сүндерә, су сибә, температураны килә, җиләк үзе үсә, эшчеләр дә кирәк түгел, ди фермер. Электрон ярдәмчегә телефондагы махсус кушымта аша гына эшне кушып тора ул. У меня здесь есть Wi-Fi, интернет. Теплицада безнең Wi-Fi бар, интернет кергән. Бар да шушы кушымта аша идәрә ителә. Идән генә су сибү, утны кабызу кебек эшләрне башкара алам. Бик җайлы система. Акыллы теплица булдырып, ел буе җиләк үстерергә ул күптәннән хыяллана. 3 ел элек абыйсы белән эшкә тотыналар. Башта кичкенәрәк теплицаларда җәйге сортларны үстереп саталар. Быел инде махсус теплица төзеп, Америкадан кайтарылган үсентеләр утырталар. Здесь 500 квадратных метров. 500 квадрат метрда 6800 җиләк үсентесе утыртылган. Без елына 5 тонна җиләк җыярга тиеш моннан. Ел әйләнәсе җиләк үстерүчеләр якын тирә районнарда юк, ди фермер. Аларның хуҗалыгы заманча алымнары белән аерылып тора. Монда бар да автомат рәвештә эшләргә киленгән. Это растворный узел. Монда ашлама су белән кушыла, тагын күпме ашлама өстисен махсус датчиклар тикшереп тора. Килеп чыккан эремене насослар ярдәмендә сиптерәбез. Урамда минус 30 градус булганда да җиләкләр өлгерсен өчен махсус технологиялар һәм карау кирәк, ди фермер. Төп игътибар җиләкләр утыртылган менә шушы туфракта. Җирнең температурасы биредә һәр вакыт җылы, чөнки аның астыннан кайнар сулы торбалар уза. Тәүлекнең теләсә кайсы вакытында да нәкъ менә шушы өлештә температура 15 градустан да төшми, ди фермер. Мондый алымның тагын бер зур үстенлеге бар. Җиләкләр экологик яктан чиста санала. Мы не выращиваем в земле. Без җиләкне җиргә утыртмыйбыз. Бөтен авырулар һәм бактериялар җирдән килә бит. Шуңа пестицидлар куллануның кирәге юк. Кышын җиләк үстереп сатучылар сирәк, шуңа көндәшләр юк, ди Азат Ахмәдишин. Чыгымнарны 3 ел эчендә каплап була. Хәзер инде ярты гектар җирдә сезонлы теплица ясап, елына 20 тонна җиләк үстерергә нияте бар. Ютазы районыннан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.